Хәерле кич, хөрмәтле җәмәгать. Менә урыс телендә күп кеше карый чыгарышларны. Татар телендә кызганычка каршы бик алай кызыксынмыйлар. Шунда да кайсы вакытта тырышам туган телдә. Чөнки мине күбрәк аңлыйлар дип ышанам. Менә хәзер шундый вакыт килде. Чагыштырып карасаң, бүтән вакытлар белән, бүтән чор белән. Акча, акча дип э, кешенең аңына сеңдерәләр. Бай кеше бәхетле, бай кеше бәхетле. Менә кеше уйлый, мин, мәсәлән, мескен кеше дип уйлый, акчам аз дип ни. Менә ул җитмәгән җирләре булса да, элекке, мәсәлән, хөкүмәтнең шул теге фирка, ягъни партия, шул идарә иткәннәр, алар бит бер ягыннан бер ягыннан алар хак сүз әйтеп торганнар кайсы вакытта. Кемгәдер ул, мәсәлән, ошый шул акчада иң зур бәхет акчада түгел дип. Инде анардан башка инде мәгълүм ки инде сәламәтлек аны чутлап та тормыйбыз инде. Тагын нәрсәләр бүтән тормышта шатлыклы мизгелләр бар акчадан башка. Шул кино, мәсәлән, алыгыз Сладкая женщина дигән, Тагы нинди киноларда байлыкны тыялар и ул менә шуларны гел күрсәтәләр и көлеп алар өстеннән. Бераз хак булган ул, хак булган. Чөнки хәзер дә бар, кемдер бик артык та тырышмый. Ул бит, мәсәлән, кем баеп китә, ул әле Ул теге безнең татар байлары, өч бертуган Хусаиновлар, Әхмәт бай, Махмуд бай, Гани бай Оренбурдагы. Ул берсе әйткән, әллә Әхмәт баймы әйткән, э, бер тиенне хатта арысланның авызыннан да тартып алып шулай арт алыргамы, сәләтең булсын дигәнме, э, шундый оста булырга кирәк дип. Ул инде анарга андый сүзләрне бәхилләргә була, чөнки ул халык өчен халык мәнфәгать кайгыртып, халык өчен бик күп тырышып алар э, инде ашханалар оештырып, э, ни шундый ярлылар өчен хатта урысларны да э, православный шул дин тоткан шуларны да аларга ашлар уздырып йөргәннәр. Аны аңлыйсыз инде, чөнки ул вакытта бит көчле аларның дине, шуңа күрә алар өчен дә э, анда хатта әйткәннәр, аларга бер төрле ризык, безнең халыкка икенче төрле ризык. Әнә э, хатта Екатеринбург шәһәрендә инде Алаф Агафуровлар бер туганнар, алар да инде шул карап тормаганнар, кайсы диндән бу адәмнәр дип ярдәм итеп тырышып эшләгәннәр. Шунда бер ягыннан сәүдә эшләп, икенчедән гади халык өчен тырышканнар, гади халыкны тукландырганнар, гади халыкка ярдәм кылганнар, э, садака биреп, акча биреп тырышканнар, ничектер ачлы ачлы йөрмәсен халык дип, шулай. Шул әйтәсем килә ул бер ягыннан шундый теге акыллы хәрәкәт булган ул, акыллы хәрәкәт. Ул байлык әле бер-берсендә туганнар арасында да байлык ул теге әйтәләр, урысча әйтәләр, разбогател, потерял друга ди. Э, инде туганнар арасында ничектер ызгыш түгел инде, ә менә ничектер бер-берсен алай җылы-җылы мөнәсәбәтләр бетә башлый ничә нигәдер, э, никтер алар шул бай да кеше менә бер анда нәрсә дигән Камиль Ларин дигән танылган бер артист бар, әллә ул э, әнисе татармы, шуңа Камиль дип кушканнар. Теге о чем думают мужчины дигән, шунда алар Петербургка бара, ә берсенең берсенең дусы электән килгән. Болар инде бай түгел, гади кешеләр, ә Шул берсенең, шул гади кешенең дусы, олигарх, хатта машинасы бар анда. Шуны яхшы тагы нәрсә, теге анардан бурычка акча сорый, бу анарга бирми, чөнки син ди мине гел ди кунакка чакырып торырсың, очрашып йөрерсең, гел шул теге мин сиңа акча бурычка биргәнгә күрә шулай дип, безнең дуслыгыбыз бозылыр дип, шулай, шулай, шулай дип. Әле әйтем дә бар бит халыкта, урысча әйтәләр аны, хочешь потерять друга, дай ему в долг, ди. Акча керсә, кешеләр арасына никтер шул менә мөнәсәбәтләр бозыла. Берсе уйлый, ник менә мин тырышам, миңа шуның хәтле акча керми, ә ник менә алар шундый бай. Теге әйткән бит әле кинода, кому повезет, у того петух яйцо снесет, яйца несет. Ди. Шуның шикелле кемгә менә кил нитә, уңай тормышта акча килә, үзеннән үзе килә. Алар инде бераз үзгәрәләр инде. Элеккечә менә мин инде туганнарны да алсам, электән элек авылда торган безнең туганнарыбыз район үзәгенә китте, анда кибеттә эшләде, акча ясады. Әни мәрхүм бер көнне миңа әйтә, балам, аларга барып йөрмә, ди. Аларның беренчедән ике өен талаганнар, ди. Келәмнәрен урлап киткәннәр, ди. Икенчедән, ди, бер нәрсәләр югалса, шикләнерләр дип, барма, балам, ди. Ә ул инде башта авылда торып, гади яшәгән, хәерче дисә дә була, дуслары күп булган, шәһәргә күчкәч башта килеп анда ул безнең бер туган, бер туган түгел, туган инде, шунда бер апа, мәсәлән, аны авылдашлар килеп, хатта өйдә булмаса, ачкыч да бар икән, капканы шул ачып, кереп, капканы ничектер шунда ачып, өенә килеп, өендә кайда ачкыч ята, шуны табып, хатта кайсылары шундый, бездә әрсез дип әйтәләр, татарда бар мондый сүз, шундый кыю-кыюлары хатта килеп, чәйнек куеп газга, чәй кайнатып, шунда кайсы вакытта хатта хуҗабикә кайтканда эштән алар монда өендә бер кунак утыра икән, газовый плита янында чәй эчеп утыра. Шундый хәлле булган. Ә соңыннан инде бу байый башлаган инде, беләсез, ул кибеттә эшләде, әйтмим нинди кибет, чөнки туганнар аны хәзер әйтер. Си аңлар кем икәнне, мин кемне әйткәнне, ничектер уңайсызланып китермен. Шуңа күрә баегач инде ул, баеп киткәч инде, хатта көнләшеп берәү кемдер шул нинди кешеләр инде. Берсе әйткәндер инде, көнләшеп, ә икенчесе килеп талап киткәндер инде. Менә шулай байлар алар гади кешеләрдән аерым тора башлый. Алар хатта менә хәзер алыгыз чит илләрне, анда байлар аерым тора. Шәһәрнең бер чит, бер үзәгендә, бер өлешендә хәерчеләр икенче, хатта алыгыз Американы, анда да зур шәһәрләрдә шулай, Францияне алып Парижны, кая байларның районнары бар, мескеннәр, хәерчеләрнең бер районнары бар, анда инде җинаять тә икенче дәрәҗәдә инде. Әйтәсе килә, һәр илдә бар инде шул. Безгә гел Индияне күрсәтәләр кинода, бәхет дип, ни дип, мәхәббәт имеш, байларны, ә хәерчеләрне бик күрсәтергә тырышмыйлар. И анда, анда санда тик күрсәтеп кенә куялар. И. Ә соңыдан ничә кеше теге электән мин Индияне күрәсем килә, Индия, Һиндустанны дип, соңыдан Советлар Союзы таркалгач инде шунда барып алар анда Анда барып, шул якларга аптыраганнар, җәмәгать. Җәмәгать аптыраганнар алар. Ничек хәерчелектә яшиләр. Нинди анда вәхшилек, дикость ягъни. Пычрак, ни, теге мактаган аларның изге елга дип, Ганг дип, анда ди, хатта сыер ни инде ни инде мәет нәрсә инде әйе шул теге йөзе бир череп ди нәрсә ди шунда изге елга дип коеналар ди нәрсә ди шундый төрлене күргәннәр. А шунда да безгә күрсәтәләр байларны, алар арасында бәхетле инде мәхәббәт, бер-берсен ярату, гади кешеләрне бик анда санда инде менә тик танылган җырчы баеп киткән, шулай дип күрсәтә. гади халык өчен көрәшә ул, була бар инде, мәсәлән. Ансы да бар инде менә танцор диско дип ул. Без инде СССРда аны күреп тордык, инде кул шапылдатып утырадырык. Байларны менә яман байны, әгәр дә берәү ярлы баеп учын алса, шуны әйтәсе килә. Менә хәзер шул төрле илләрдә байлар бар, мескеннәр, хәерчеләр, төрле халык яши. СССРда бер менә кемдер тотына тик кара буяу белән ягырга ул чорны, кемдер менә шундый теге сагынып, ностальгия бик яхшы булды дип. Җәмәгать, әйтәләр, истина посередине ди. Булды яхшы ягы, булды яман ягы. Аны кем менә комар акчага инициативлы, шундый мәсәлән, кыю теге из пасти льва надо даже копейку уметь вытащить дип әйткән, безне шул теге тәрҗемә иткәннәр инде. Шул безнең байлар шул сүзен ул инде яхшы мәгънәдә әйткән дә, чөнки ул халык өчен үзен жәлләмәгән, халык өчен бик байлыгын өләшкән. Ә менә кайсылар байлар, алар хәзерге вакытта кайсылар бик уйламый да халык өчен. Аны мин гаепләп әйтәсе килми, тик менә шундый реаль, реальность дип әйтәләр урысча. Шуны тик менә күрсәтәм инде. Шунда да әйтәсе килә. Кайсы вакытта сиңа насыйп булса, җәмәгать, менә мин сезгә теге урысча әйтәләр, ключевые слова. Шуны әйтәсе килә. Насыйп булса, акча килмәсә дә, бәхет килә кешегә. Сәламәтлек аркылы Ходай Тәгалә бирә, сәламәтлек анарга, татулык, дуслык. Кайсы вакытта а бай ул тыштан гына күренеп тора, байлыгы кемне инше көнләшерсен дипме, менә үзен күрсәтә. Әле беләсезме, СССР чорында Кавказдан килгән хатта кайсылары шул вакытта теге нинди-нинди кыйбат дипломатлар, туннар киеп, хатта мунчага да йөридер, башында кыйбат бүрек, я сәүдәгәр кибеттә эшлидер, башында бик шундый кыйбат күн. Мин мазаклыйдыр идем, кергәч мин әйтәм, менә сездә бүрекләрдән аңлыйм, мин әйтәм, нинди җәнлектән бүрек һәм ничә алтын теше авызында бар, шул әйтәсем килә, әйтә алам, я директор, я урынбасары, я бүлек мөдире, я өлкән кибетче, я гади генә кибетче дип аларны сәүдәне газетта алып баргач мазаклыйдыр идем, алар мине аңлыйдыр, рәнҗемидер, чөнки мин аларны гел язып торгач, төрле яхшысын да, яманын да әйтәсе килә. Кемгә, мәсәлән, шул кеше карый да, менә бу бай киенгән, бәхетле, бәлки дип, ни, менә бу байгач, бәхетле дип уйлыйлар. Юк, кызганычка каршы, алай түгел, җәмәгать. Ул була, мәсәлән, кеше бай, ә бәхете булмый. Була, ярлы дип әйтмим инде. Менә шулай гадирәк инде яши инде шулай. Ә бәхете бар, мәсәлән, шул инде әйттем инде, исән саулык ягыннан, туганнар белән мөнәсәбәте, туган нәрсә инде. Гаилә бәхете, тагы нинди бер бәхет. Ул әгәр дә шул гаиләдә хәләл җефете акыллы булса, акыллы теге Тургенев вакытында бик язган бит, менә ди, мин ди кайсы вакытта ишетәм ди, мәсәлән, бер миллионер ди, ничәдер мең акча ди, ул вакытта теге урыс байлары ни пожертвовал дип анда язган инде, мин хәзер инде корбан иткән инде ниләргә, кайдадыр әллә чиркәү төзергә, әллә нәрсә дип, мин алар белән инде нитәм ди, сокланам ди. Ә шунда да мин күбрәк сокланам менә гади кешеләрне, менә мин берсе ди, алар ничә баласы бар, кайсы вакытта ашарларына да юк өстәлендә ди, ә шунда алар җәтим бер баланы ди, алалар асрарга ди, җәтим баланы, хатыны әйтә ди, без инде ризык та булмады юньле, ә инде хәзер тоз да булмас, яри тозсыз да ашарбыз, без менә җәтим баланы үстерик дип. Менә шуларга ди, мин ди, бик сокланам ди, шулар белән ди, шуларга сокланам ди бик ди. Шулай әйтәсе килә. Ул акыллы хәләл җефете булса, кайсы вакытта кешенең ул шул риза булып, шатланып Яшиләр алар. Менә байлык, ну, безгә килешмәгән диләр дә яшиләр. Ә кемдер шул байлык дип уйлый. Ул менә, әгәр дә мин дә бай булсам, бәхетле. Юк, кемгә ничек, кемдер ярата. Э, кайсы вакытта ул менә кеше ничек үзен тыя, мәсәлән. Ничек сизә, бәхетле итепме, юкмы итеп, мәсәлән. Хатта ул ничек бай булмасын, әгәр дә анарга насыйп булмаса, бәхетле булырга, ул бәхетле булмаячак. Ә кеше ул шул гел байлыкны уйлап-уйлап, кайсы вакытта теге кабул була дигән теләчәкләре, уйлары, бигрәк тә теләчәкләр, ул гел шул, мәсәлән, байлыкны уйлап-уйлап омтыла, байлык максат, байлык дип э, иң төп максаты анын, ул ирешә байлыкка, әмма ул бәхет ягыннан күренми. Шуңа күрә читтән кеше карый да, менә уйлап тора, ул у нәрсә диләр, у каждого свой скелет в шкафу спрятан дип әйтәләр, мәсәлән. Ул бай булса да, анын я гаиләсендә бәхет булмый. Әле бер вакытта мин кайсы вакытта газетта укып чыгам, бер җитәкче, әйтмим инде, ул баласы да үскәч э, бер эшмәкәр булып, алар араз булып, дошман булып, шуннан соң теге монын атасына каршы чыгып, шуннан соң бу ни э, баласын тотып кыйнаган, тегесе судка биргән, бу гаризаны алып ташла дигән, теге каршы булган, шуннан соң кечкенә баласы белән барып тегенәргә инде әйткән, ал гаризаңны, теге алмыйм дигән, шуннан соң бу аны аткан үзенең баласын. Шундый булды хәл. Мин аны әйтмим, Э, чөнки ул узып китте ничә ел элек. Ә шундый хәл булды. Акча. Акча шул. Күрдегезме? Ә кемдер читтән карап торгандыр, менә болар бай икәү дә, акчалары күп, кая куярга белми, менә бәхетле кеше. Тик ул теге урысча әйтмешли, это не слова синонимы. Кайда сиңа насыйп булган, шунарга бәлки ризалашып, канәгать булып, ничектер Ходай биргәнне нәрсә шатланып, шул имеш шунага э, нәрсә дип бездә шөкрана кылып, әни мәрхүм әйтә, шөкрана кылып яшәргә кирәк. Шул бәлки шул акыллы сүзләрдер ул, менә ата-ана әйтәдер. Ходай биргәненә шөкрана кылып яшәргә кирәк дип. Бәлки шулай дадыр. Кемнән килә, кемнән килми. Кемнән килә, мәсәлән, акча ясарга, ул тырышып акча ясый. Ә кемнән килә, һөнәре ошый, ул шатландыра кешене, ул үзен бәхетле дип саный. Кемнең гаиләсендә, мәсәлән, татулык, ул да зур бәхет тагы. Бәхет, минемчә, беренче урында, ни дисәгез дә. Әле ул фикерләр сезне кызыксындырса, тагы бер дәвам иткәндә, бәлки мин аны хак, бу хакта тагы кызык бер мизгелләрне яктыртырмын. Ә хәзергә тамамлыйсым килә. Сау булыгыз, уңышлар сезгә. Бәхет сезгә.